Акчаган хәтлек сизелмәде, но барыбер неприятно. Раил Халилов гел берүк ягулык салу станциясенә йөри. Ике атнага бер тапкыр багын тутырып чыгам. Таблодагы саннарның үзгәрешен шунда ук сизгән. Күтәрелүгә бераз начаррак инде. Конечно, зарплата күтәрелми, шунысы начар. Заправлять итәргә машинаны гел заправлять итәргә турыжайсыз. Резида Шилова бензин бәясе арткач, гадәттә гел ала торган кофены алмый башлаган. С прошлым годом, то, соответственно, ощущается. Узган ел белән чагыштырганда бәя үзгәрү сизелә. Былтыр 2000-гә бакны тутырып, кәхвә дә сатып ала торган булсам, хәзер кәхвә алмыйм инде. Кратного повышения не будет. Понятно, что на сегодняшний день цены на нефтепродукты повышаются на бирже. Бәя биржада арта диләр. Республиканың нефть продуктлары белән тәэмин итү предприятиеләре берлегендә. Аннан алучы заправкалар кыйммәткәрәк җибәрергә мәҗбүр. Для бизнеса, конечно, на сегодняшний день не очень простые времена. Биржада бәя арткач, заправкалар турында алар үсештә, алар акча эшли дип әйтеп булмый. Бизнес бит ул тере. Бүгенге заман таләпләренә туры килергә, станциядә кибет тә ачарга, ремонт та ясарга гомумән гел акча кертергә кирәк. Димәк, кыйммәткә сатып алгач, эшмәкәрләр аерманы бәягә өсти булып чыга. Бәяләрнең үзгәрүе Татарстандагы барлык ягулык салу станцияләренә дә кагыла. Әлегә алар уртача 30 тиенгә күтәрелгән, әмма биржадагы бәяләрнең һаман да артуын исәпкә алып, бу әлем ахыргы күрсәткеч түгел дип белгечләр. Ягулыкның бәясе күтәрүе ул проблема инде. Но ул проблема Татарстан Республикасының проблемасы түгел, ул проблема Россия масштабында. 2018 елда шундый хәл була инде. Бәя кискен арта. Россия хөкүмәте ул чакта станцияләргә югалткан чыгымны каплый. Соңгы бер елда узган елның апреленнән бу елның маена кадәр бәя бер дәрәҗәдә торды диләр. Ел башыннан Идел буе төбәкләрендә арта башлый, май башында республикада да күзәтелә. Шул вакытта эшче төркем утырышын җыялар. Без көн саен бәяне биржада нинди бәя икәнләрен алып барабыз. Хәзерге вакыттагы нидә бәяләр кала алмыйлар, чөнки аларга бит инде автозаправочный станцияларның хуҗаларына дип әйтик, убыточный эшләргә мөмкин түгел, чөнки алар бюджетка да түләр, аларның үзләренең социальный обязательстволары бар. 95 маркалы бензинны иң күбе 70 тиен, 92-лене 50, дизель ягулыгын 90 тиенгә күтәрергә киңәш ителгән. Бензин бәясенә көндәшлектә йогынты ясый дип белгеч. Татарстанда бүген 1054 ягулык салу станциясе бар. 148-е эшен вакытлыча туктаткан, ихтыяҗ юк. АЗС үз эшен алып бара алсын өчен кимендә тәүлегенә 7000 литр ягулык сатырга тиеш. Ә күп булгач кайберләре 1000 литр гына сата. Бик күп автозаправкалар 1000 литр, конечно, алар 1000 литрга бит инде үзләренең расходларын каплап бетерә алмыйлар. Аннан соң автозаправочный станцияларның арасы менә юлларда, трассаларда булырга тиеш 20-25 километр берсе. Ә бездә сез карагыз, нинди аралары бар 500 метрда бер сартыннан берсе. Оптимизация будет, она должна происходить. Белгечләр бәя артудан туктамас ди, ләкин ул инде кискен булмаячак. Иң мөһиме инфляция күрсәткеченнән артырга тиеш түгел диләр. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы.